Siz yanılıqlar tapşırığın qarayısız. Studiyada Alina Kismatulina бүгінгі шығарылышта. Yurtubuz işlip bara kommunalçılar ana remontlarga tilәми шундызлар белән безгә 25-13 йортында яшәүчеләр шалтыратты. Урынга Лесен Ханова чыкты. Роберт Миңнуллинга 70 яшь. Энергетик мәдәният сарайында татар халкының яраткан шагыйренә багышланган зур кичә узды. Бу хакта Римма Әхмәтова. 25-13 йорты куркыныч хәлдә идарә итү компаниясы берни эшләми. Шундый зар белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, подъезд ишекләрен күптән алыштырырга кирәк идәндә плиткалар да юк. 2 атналык йортта яшәүчеләр гомум җыелыш та үткәргәннәр. Зарларын идарә итү оешмасы ЖУ-18-гә җиткергәннәр. Тик бүгенгәчә бер үзгәреш тә юк диялар. Шәһәрдәшләр белән хәбәрчебез Лейсан Ханова очрашты. Трещины, штукатурка откладывается по всему проходу. Вот. 25-13 йортында Петр Бутримов инде 10 елдан артык яши. Монда ярыклар этаж сайын ди ул фатирларда салкын. Начальник уже ходил, главному инженеру подходил. Решать будем вопросы, решать и решать. И все по сей день решают. Йорт төзелүгә инде 43 елдан артык бер тапкырда капиталь ремонт үткәрелмәгән. 8 еллык фасадны яңартканнар яңартуын. Тик ул чакта стеналарны җылыту практикасы булмаган. 2 ел элек үткәрелгән косметик ремонт сыйфаты да шәһәрдәшләрне канәгатьләндерми. Алар йортка капиталь ремонт кирәк ди. Капитального ремонта вообще у нас не было. Тут выйти вообще на балкон страшно даже. Тут дети собираются вообще. Наступить вот сюда, вот даже наступить страшно. Потому что вот эти дыры, это вот вообще, это не только на этом этаже, это на всех этажах. Это надо как-то плитку ставить, что ли, сюда или что-нибудь. Әлеге йортның идәнендә кайчандыр плитка түшәлгән булуына ышанып та булмый. Идәннәр хәзер боз белән капланган. Ә инде шәһәрдәшләр әйтүенчә, ишекләре һәрвакыт җимерек хәлдә. Без йортка хезмәт күрсәтүче оешма белгече белән телефон аша элемтәгә кердек. Ул безгә йортта якын арада капиталь ремонт планлаштырылмавын әйтте. Әмма подъездга керү урынын яңартачаклар. Когда вот у нас как раз крыльцо будет ремонтироваться, более теплее будет на улице по весне, мы вот будем в подъезде, тяжку, там посмотрим, и может даже первые этажи и плиткой выложим. Обычно при ремонте подъезда это делается, но делали мы просто не в такой период, когда можно было это сделать. Фатирда салкын булудан зарларын шәһәрдәшләр идарә итү оешмасына җиткерә ала. Белгечләр тарафыннан чаралар күрелергә тиеш. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда һава торышы салкыная, ял көннәрендә республикада урыны белән кар, юлларда көчле бозлавы көтелә. Салкын һава алда атна башына да сакланачак дип хәбәр итә синоптиклар. Айыз өчен болытлы һава, кар һәм юлларда бозлавык, ял көннәрендә һава температурасы да түбәнәячәк. 15 декабря ночью и днем температура будет 10-12, ночью и утром при прояснениях до 17 мороза. Ночью 16 декабря морозная погода сохранится до 15-17, при прояснениях до минус 20, в утренние и дневные часы температура существенно повысится и составит 5-7 градусов мороза. Гадәттә һава торышы бозылу белән юл транспорт һәлакәтләре арта. Чаллыда көндә 50-гә якын авария теркәлсә, явым-төшемнәр яисә бозлавык булганда бу сан гадәттә арта. ЮХИДИ хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне юлларда сак булырга чакыра. ГИБДД города Набережные Челны рекомендует водителям транспортных средств при движении по проспектам и улицам города соблюдать безопасную скорость движения, учитывать дорожные и метеорологические условия, видимость направления движения, а также выбирать безопасные интервалы дистанции между транспортными средствами, избегать выполнения резких маневров и заблаговременно снижать скорость перед пешеходными переходами. Автомобиль йөртүчеләргә генә түгел, җәяүлеләргә дә игътибарлы булырга кирәк. Ел башыннан шәһәрдә 548 юл транспорт һәлакәте булган, 12 кеше вафат, 642 исә урта дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. ЮХИДИ хезмәткәрләре әйтүенчә, Чаллыда авария еш була торган 18 урын бар. Киләсе елда Тимер юлы вокзалы һәм педуниверситет янында җәяүлеләр өчен җир асты кичүе төзәргә тиешләр. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Күренекле шагыйрь, публицист, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Роберт Миңнуллинга 70 яшь. Кичә Чаллыда аның юбилей чаралары узды. Башта шагыйрь 2-нче гимназия, 39-нчы мәктәптә укучылар белән очрашты. Аннары энергетик мәдәният сараенда зур кичә булды. Юбилейны шәһәр җитәкчелеге, каләмдәшләре, китап укучылар, китапханәчеләр, укытучылар котлады. Бәйрәмнән Римма Әхмәтова репортажы. Әйтәләр бит, мен үземне 18 яшьлек җегет итеп тыярсың, 70 яшькә җиткәч. Аны әйтергә була, ләкин кыйып булмый. Мин әлбәттә 70 яшьлек, Аллага шөкер, Худайга рәхмәтлемен.
Шаян, гади, гаять сөйкемле. Роберт Миңнуллин башкача була алмый. Аны зурлар да, сабыйлар да аңлый, шана ярата. Ул халыкныкы. Чаллы өчен шагыйрьнең юбилеен уздыру зур мәртәбә. Үзегезнең нинди хыялларыгыз бар, барса да тормышка ашсын. Бәйрәмегез белән сезгә зур рәхмәт. Юбилярны башкарма комитет җитәкчесе урынбасары тәбрикли. Аннары Казан Чаллы язучылары сүз алалар. Сәхнәдә Роберт Миңнуллин сүзләренә язылган әнкәмнең дуалары, әнкәй безне сөннән алып кайткан кебек онытылмас җырлар яңгырый. Роберт Мөгаллим улы 25 ел дәвамында Дәүләт Советы депутаты буларак туган телебезне саклау буенча зур хезмәт куйды. Әмма аның төп миссиясе шигырь белән тәрбияләү. Аның шигырьләрен барлык балаларыбыз да рәхәтләнеп укый. Балалар бакчасыннан башлап 11 сыйныфка хәтле аның шигырьләрен балалар мәгънәсен аңлап, аның дәрәҗәсен, мәгънәсен аңлап укыйлар. Һәм аның менә язган шушы шигырьләре һәрберсе дә балалар өчен булса да аның мәгънәсе бик тирән. Шушы яктан ул башка шагыйрьләрдән аерылып тора. Роберт Миңнуллин иң югары исемнәр алган дәрәҗәле дәүләт бүләкләренә ия зат. Әмма аның өчен иң зур бүләк халык мәхәббәте. Яшермим, Чаллыны аеруча яратам ди ул. Зал топ-толы, анда якты йөзләр, елмаюлар, анда барсы да минем иҗатымны белгән, яраткан Чаллы кешеләре җыелганнар. Чаллы, мин һәрвакыт әйтә киләм, Татарстанда бердән-бер татар шәһәре. Менә ничә дистә еллар инде ул татар рухын саклап килә. Рим Әхмәтов, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Алабуга дәүләт музей тыюлыгында сувенир курчаклар күргәзмәсе ачылды. Тупланманы Сергеев Посад шәһәрендәге Александр Грековның уенчыклар музееннан алып килгәннәр. Анда 196 курчак һәм 26 картина куелган. Уенчыкларның кулдан эшләнгәннәре фабрикада ясалганнары да бар. Бу күргәзмә яңа ел алдыннан зурлар өчен дә балаларга да менә дигән бүләк. Үзенчәлекле коллекцияне иң беренчеләрдән булып безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Милли киемдәге сувенир курчаклар төрле илләрдән җыелган. Болгария, Германия, Греция, Испания, Польша, АКШ һәм Россия. Алар фарфордан, агач, пластмасса, балчык, папье-маше, тукымадан. Александр Грековның атаклы музеенда 5000-дән артык уенчык бар икән. Алабугага алар 20-нчы гасыр уртасы һәм ахырына караган тупланма алып килгәннәр. Иң өлкән экспонат 1930 елда Питерда ясалган курчак. Вот она, эта куколка с фарфоровой головкой. То есть фарфоровые предприятия создавали для детей бюсты с головой. Пришивался вот этот бюст к самодельному тряпичному туловищу с ручками, ножками, набитыми ватой. Бу Грековларның шәхси музее һәм Сергеев Посад шәһәр рәссамы Наталья Корневаның күмәк проекты. Күргәзмәдә осталарның иң яхшы иҗат эшләрен күрергә була. Якты картиналар, кичкенә матур курчаклар, аларның әйберләре безне балачакка, тылсым һәм хыял дөньясына алып кайта. Это частная коллекция известного прикладника, человека, который всю жизнь посвятил свою как раз развитию декоративно-прикладного искусства в России. И поэтому все, что здесь есть, и все, что мы ежемесячно открываем и экспонируем в нашем зале выставочном, оно для посетителей в первую очередь. Сувенир курчаклар күргәзмәсе 8 январьга кадәр эшли. Алабуга музей тыюлыгының күргәзмәләр залы Казан урамы 24-нче йортта урнашкан. Рим Әхмәтов, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәтче соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исәнмин булыгыз. Лови новую новогоднюю скидку каждый день. В Эссен с 19 по 20 декабря скидка 30% на мужские и женские подарочные наборы. Количество товара ограничено. Подробности в гипермаркете Эссен. Подарки из Эссен под каждой елочкой. Эссен. Новый год уже в ДНС. Бонусы или программа 0024. Так, 8-ядерный смартфон Samsung Galaxy A7 с широкоугольной камерой всего по 1000 рублей в месяц или 5000 бонусов на карту про запас. С ДНС выгодно всегда. Спешите! Очень выгодная цена. С 13 по 16 декабря в магазине «Светофор» перед Боровецким мостом мясо свинины на кости всего 179,90 за килограмм.